Hürmetli Vasıl Gayazович, Ingrid Novakovic, hürmetli депутатлар, отырышта катнашучылар. 2020 елда авыл җирлекләрен төзекләндерү, кеше эшмәкәрлекне үстерү һәм шәхси хуҗалыкларга ярдәм күрсәтүне ал максат итеп куйган дәүләт программалары нигезендә Әтәс авыл җирлегендә зур гына эшләр башкарылды. Җирле үзидарә һәм аның башкарма комитетының эшчәнлеге Россия Федерациясының 131 санлы җирле үзидарәләрен оештыруның гомуми принциплары турындагы Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның Татарстан Республикасы Дәүләт Советына юлламасына таянып башкарыла. 2020 ел башында авыл башлыклары белән район башлыгы арасында 14 критерийга нигезләнеп килешү төзелде һәм ел дәвамында нәтиҗәле эшләгән 8 авыл башлыгына 100 мең күләмендә премия тапшырылды. 4 ел рәттән Әтәс авыл җирлеге алдынгы урыннарны били. 2020 ел нәтиҗәләре буенча да 2 арадагы килешүне үтәп 2нче урынга ия булып 100 мең сумлык премияга лаек булды. Хезмәтебезгә тиешле бәя биргәнегез өчен Ingrid сезгә барлык авыл башлыклары исеменнән рәхмәтләремне җиткерәм. Әтәс авыл җирлеге 6 авылны берләштерә һәм 6134 гектар җир мәйданын били. Шулардан Энек агрофирмасында 2570 гектар сырым җире, Чәчел хуҗалыгында шәхси җир 680 гектар, арендага берилгән пай җирләре 1732 гектар, нефтепровод, газопровод үткән җирләр 8 гектар, авыллар карамагындагы көтүлек җирләре 465, печәнлекләр 123, сулыклар 44, утыртылган агачлыклар барысы 7 гектар астындагы 1188 гектар җир мәйданында. Җирлектәге 6 авылда 275 хуҗалыкта татар милләтеннән 616 кеше яши. Халыкның уртача яше 48. Гомуми халыкның 49% эш яшендә, 37% пенсионерлар, 10,5 укучылар, 4% мәктәпкәчә яшьтәге балалар. Эш яшендәге халыкның 30,5% эш белән мәшгуль. Шуларның 13% бюджет өлкәсендә, 19% Энек агрофирмасында, 8% Чәчел хуҗалыгында, 16% җирлектәге шәхси хуҗалыкларында һәм крестьян фермер хуҗалыкларында, 27% ягъни 80 кеше читтә. Шуларның 76-сы пропискада авылда торсалар да яшәүләре башка җирдә, ә 7-се җирлектә яшәп, вакыты ысулы белән эшли. Җирләрне, милекне рәсмиләштереп теркәү нәтиҗәсендә 2020 елда җирлек буенча салым җыю түбәндәгечә булды. Җир һәм мөлкәт салымнары барысы 568 мең җыелырга тиеш булып, 699 мең җыелып, үтәлеш 115% булды. Салымнар вакытында җыелды. 26 авыл җирлеге арасында рейтингта Әтәс авыл җирлеге беренче урында булды. Әлеге юнәлештә җирлектә эш системага салынган. Моның өчен халыкка тиешенчә аңлату эшләре алып барырга кирәк дип саныйм. Җирлектә 275 хуҗалыкның 117-сендә бу 42,15% терлек асрыйлар. Сыйыр асраучы хуҗалыклар саны 68. Нигездә сыйырны күпләп асраучылар арттыра. 683 баш мөгезле эретерлек, шуның эченнән 220 савым сыйыры булып, шактый үсешне тәшкил итә. 2 крестьян фермер хуҗалыгында 44 сыйыр, 52 мөгезле эретерлек асрала. Моның өчен барлык шартлар да тудырылган, печәнлек, көтүлек җирләре буенча бернинди каршылыклар юк. Җирлектә 12 ферма бар. Аларны сафка бастыруда республикадан 3 миллион 140 мең сумлык ярдәм күрсәтелде. Нәтиҗәдә 5 ел эчендә сыйыр башы санын 80 башка арттыруга ирештек. Әтәс авыл җирлеге тана алу программасыннан да уңышлы файдаланып килә. Соңгы 5 елда 36 баш тана өчен республикадан 1 миллион 80 мең сум күләмендә субсидия кайтты. Тана алу программасына кушылучыларга районда үз ярдәмен билгеләде. Ingrid Novakovның инициативасы белән 2 ел рәттән республика биргән 30 меңгә өстәп җирле бюджеттан тагын 15 мең күләмендә ярдәм күрсәтелде. Терлек арттыручылар өчен бу зур ярдәм булды. Шулай ук 2нче ел рәттән район бюджетыннан савым аппараты алу өчен акчалата ярдәм күрсәтелә. 2020 елда 2 хуҗалык бу юнәлештә 20 мең күләмендә субсидиягә ия булды. Дәүләт ярдәмнәреннән нәтиҗәле файдаланучы гаиләләр арасында хуҗалыкларда, бюджет оешмаларында, шулай ук шәхси хуҗалыкларында терлекчелек белән шөгыльләнүне төп кәсеп итүчеләр дә бар. Шуның белән беррәттән алар җирлек тормышында актив катнашырга да өлгерәләр. Авылны саклап калуда, үстерүдә үзләреннән зур өлеш керткән әлеге патриотларыбызга зур рәхмәтләремне җиткерәм. Һәм бүгенге көндә алар тәрбияләп үстерелгән балаларның да авыл җанлы булып тәрбияләнүен һәм авылларыбызның яшәвен телим. Васил Гаязович, Республика Президенты Рөстәм Нургалиевичка, Республика җитәкчелегенә, Ingrid Novakovic сезгә авылларыбызны саклап калуга юнәлтелгән күп санлы программалар өчен барлык авыл башлыклары исеменнән зур рәхмәтләребезне җиткерәбез.
Ағымдағы елда мини-ферма программасының бары тек конкурс негізіндегіне файдаланып була деген талап қойылды. Әлеге программа ауыл кішісі үшін салды ярдәм болып тұра. Шәхси секторда тірлік башланы артуда оның әһәмияты зор. Сүтчіліктен нәтижелі табыш алып яши білген ауыл халқына юнәлдірілген әлеге ярдәмне конкурсқа негізленіп шиклерге ярамый. Тірлік асырарға тілегі болған һәркім әлеге программадан файдалана алсын иде. Барлық район халқы исеменнән әлеге программалар бітмәсін, киресенчә артсын һәм камилләшсен иде деген тілекне җиткерәм. Дәүләт программалары җирлегебезгә яңа сулыш өрде. Шат авылында заманча җиһазландырылган фельдшер-акушерлык пункты, Әтәс авылында 250 урынга җәмәгать үзәге, Иске Бикшәнтәй авылына 2000 метр озынлыкта чибен куел, Шат авылына 2 километр ярым арада каты өслек җәелде. Шулай ук авылларда яшәүче һәркем катнашырга мөмкин булган грантлар бар. 2019 елда Әтәс авыл китапханәсе 100 000 сум күләмендә грант отып, кирәкле җиһазлар кайтартты. Нинди генә проблема туса да, төрле чаралар оештырганда без иң беренче хуҗалык җитәкчеләренә мөрәҗәгать итәбез. Һәр вакыт ярдәмнәрен туеп, аңлашып эшлибез. Фарис Гаязовичка, Радик Рифовичка эшләрендә уңышлар, сәламәтлек, Тукай әйткәнчә яңгырда вакытында явып, җилдә вакытында исен диде дип телибез. Аеруча рәхмәтемне Алмаз холдинг компаниясе җитәкчесе Гомәров Флүн Фәһим улына җиткерәсем килә. Ул Шат авылы зиратына 240 000 сумлык материал алып, игъана ярдәме күрсәтте. Авыл егетләребез кыш дип тормадылар, салкын дип тормадылар, үзләре тиз арада кыйманы тотып, эшен башкарып чыктылар. 2020 елда халыктан 242 000 күләмендә үзара салым җыелып, республика субсидиясе белән 1 210 000 сумны тәшкил итте. Әлеге акча су чыганакларын төзекләндерүгә, өстәмә урам утларына, зиратларны карап тәртиптә тотуга, һәйкәлләр төзетүгә, авыл юлларын карап торуга тотылды. 2020 елда үзара салым җыю өчен авылларда халык җыеннары узды. Халык җыеннарда теләп катнашты һәм һәр гражданнан 500 сум акча җыярга ризалыгын белдерде. Үзара салым җыю халык катнашында күп кенә проблемаларны хәл итүдә зур әһәмияткә ия. Хөрмәтле Асыл Гаязович, әлеге программа өчен президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка аерым рәхмәт сүзләрен җиткерсәгез иде. Әлеге программаның алдагы елларда да дәвамлы булуын телибез. Шул ук вакытта үзара салымга гына башкарып булмаган, күп финанс чыгымлы һәм бүгенге көндә үк шишелеш сорый торган проблемабыз да юк түгел җирлектә. Шат авылында халыкка шәргә яраклы су чыганагы юк. Әлеге проблеманы хәл итү буенча проект смета документлары әзер. Альберт Ганжаев, сез катнашкан авыл җыенында да халык мөрәҗәгатен тагын бер кат җиткерде. Без сезнең ярдәмгә ихластан өметләнәбез.